Бүтә дөнья башкортларының 4-нче курултайы тарихка инде. Башкалабыз Өфө, Ер Йөзенең бар кыйткаларына таралган милләттәшләребезне олы курга йыйды. Курултай вәкилләренә республика башлыгы Рөстәм Хәмитов сәламләне һәм мәртәбәле эшләрендә уңышлар теләне. Хөрмәтле делегаттар, кадерле дуслар, һаумыгыз. Башкортстан yerində бүген олы йыйын. 4-нче бүтә дөнья башкортлары курултайы менән һезне ысын күңелдән котлыйм. Меңәр сакрым юл үттеп, сит илдәрдән, Рәсәй төбәкләреннән килеп, безнең менән бергә булган кунактарга айрылса зур рәхмәт. Бұл көндә без көтеп алдык. Безнең фикер алышыр мәсьәләләр күп. Туган тел, рухи хазина киләсәге, башкорт милләтенең бүгенге көн күреше, республика тормышы һәм башкалар. Бұл күркәм залда күптән түгел олы йыеннар булып үтте. Өфөлә ШОС һәм БРИКС саммиттары кирәкле карарлар кабул итте. Бүгенге курултай шундый яхшы кимәлдә эшлекле үтер дип ышанам. Безнең төп бурысыбыз Башкортстанды үстерү, көчле республика буларак таныту, күтәрү. Республика елдан-ел матурлана. Без тик яңару, үсеш юлыннан гына атларбыз. Уважаемые делегаты, дорогие друзья, вся республика от души приветствует знаменательное событие – 4-й Всемирный Курултай Башкир. Мы с вами являемся участниками главного форума башкирского народа, одного из крупнейших этносов Российской Федерации. Народа со славной многовековой историей, самобытной культурой и традициями. Агас тамарына карап үсә, ди халык. В народе говорят, корнями дерево сильно. А корни у нас по-настоящему мощные и крепкие. Они уходят вглубь времен, когда наши предки стали обживать земли между Волгой и Уралом. Эти корни вплелись в российскую историю еще в середине XVI века, когда евены башкирских родов приняли судьбоносное решение о добровольном вхождении в состав российского государства. Наш край всегда играл важную роль в военно-политической, экономической и духовной жизни страны. Стал более 250 лет назад центром консолидации российского ислама. Дал миру выдающихся деятелей культуры, науки и просвещения, героев, вошедших в историю своими ратными и трудовыми подвигами. Богатые традиции служения Отечеству достойно продолжаются и в наши дни. Развитие Башкортостана последние 15 лет неразрывно связано с именем президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который хорошо знает нашу республику, ее огромный потенциал, оказывает действенную помощь в решении важнейших вопросов. Мы искренне благодарны главе государства за всемирную поддержку Башкортостана, высокую оценку проводимой нами социально-экономической политики. Наша республика всегда была и будет надежной опорой великой России. Впервые в многовековой летописи нашего края республика во время проведения саммитов стран ШОС и БРИКС стала местом встречи руководителей 15 государств. Принятый ими итоговый документ о новых политических и экономических приоритетах международного сотрудничества вошел в историю как Уфимская декларация. Благодаря этим крупным, ярким событиям о Башкортостане, об Уфе узнал весь мир. Совсем недавно Башкортостан получил право на проведение в 2020 году Всемирной фольклориады. На 2 недели республика станет большой сценической площадкой для лучших коллективов самодеятельного творчества из десятков стран. Башкирский народ очень талантлив. У нас есть многовековые песенные, танцевальные, музыкальные традиции. Уверен, что фольклорные коллективы республики достойно выступят в рамках мирового культурного фестиваля и добавят яркие краски в многоцветную палитру искусства народов мира.
Такие форумы имеют важное значение для развития Башкортостана, укрепляют курс на открытость республики. Сегодня мы сотрудничаем со всеми субъектами Российской Федерации, более чем со 100 странами, крупными международными организациями. Растет взаимодействие в экономической и гуманитарной сферах, расширяется открытый диалог культур. Знакомство с достижениями других народов помогает лучше осознать богатство и уникальность собственных духовных традиций, обогащает культурную жизнь. Сильные стороны восточного менталитета нашего народа – доброжелательность, гостеприимство, умение сопереживать и помогать ближнему, коллективизм – мы должны обогатить, усилить положительными чертами западной цивилизационной модели, здоровым прагматизмом, умением добиваться намеченного результата. Наша республика богата природными ресурсами, сильна своей экономикой, наукой, образованием и, конечно, талантливыми и работящими людьми. Благодаря их напряженному труду Башкортостан год от года укрепляет свои позиции в числе самых сильных, динамично развивающихся регионов России. Уважаемые участники форума, патриотизм, искренняя любовь к родине – основа процветания любого государства. К сожалению, иногда появляются группы людей, которые подменяют патриотизм конъюнктурными политическими играми. Политизация национальной тематики – занятие более чем опасное. Недопустимо вовлекать в эти «игры» в кавычках молодежь. Еще большую угрозу представляет религиозный радикализм. В наши дни международный терроризм, не имеющий ничего общего с религией мира, исламом, по сути, объявил войну человечеству. Противостояние национальному и религиозному радикализму должно стать важным направлением совместной работы власти, традиционных конфессий, общественных объединений и, конечно, Всемирного Курултая Башкир. Сейчас надо заниматься делом, напряженно трудиться, сообща решать общие задачи. Башкортостан всегда был, есть и будет территорией мира и согласия, местом мирного сосуществования людей различных национальностей и вероисповеданий. Сегодняшний форум – важный и своевременный шаг для дальнейшего поступательного социально-экономического развития республики. В укреплении межнационального сотрудничества, стабильности, общественно-политической ситуации высока ваша заслуга, уважаемые делегаты Курултая. Спасибо вам. Кадрлы дустар, республикабыз үсешенә индергән хезмәтегез, туган тел һәм милли мәдәниятте, халык мирасының хаклауда эшегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Кәңәшле эш таркалмас, ди халык. Бүген төрле фәкерҙәр, теләктәр күп булыр. Чөнки һәрбер делегат халкы өчен янып яшәй. Уларды барыһында тыңларбыз. Корылтай мөһим карарлар чыгарыр дип ышанам. Безнең төп бурыч бергә тату яшәү. Илебез, туган еребез сәскә атһын. Туган телебезне, рухыбызны хаклайык. Уңышлы эш, ныклы хаулык теләйм. Бәхетле булыгыз, дуслар. Курултайның башкарма комитеты рәисе Румил Абнабаев һуңгы елларда башкарылган эшләргә йомгак яһаны, киләсәккә бурыстарды билдәләне. Без Урал батыр варислары халкыбызның үткәне, бүгенге, яшәеше һәм киләсәге турында кәңәшләшү, җитди сөйләшү өчен йыелдык. Максатыбыз бер: халкыбызны тергеҙеү, берләштерү, якын киләсәккә яңа бурыстар кую. Дөнья цивилизация үсешендә башкорт халкы һәр вакыт лайыклы урын биләгән. Бар дөньяга үзенең үлемһеҙ эпостарын бүләк итерлек халык, ер йөзендә бик әҙ. Башкорт халкының ата-бабалары дөнья кимәлендәге Урал батыр эпосының авторлары, Уралдың иң борынгы мәдәниәт усаҡтарының береһе барлыкка китергән. Башкорт халкының тарихында йөҙебеҙгә ҡыҙыллыҡ китереүсе бер генә тап та юҡ. Киреһенсә, дөнья тарихы башкорт халкының ижадсы, үзенең Уралын яратыусы, дошмандар менән алышыуҙа үҙен яуғыр итеп танытыусы, тоғры дуҫ була белеүсе халык икәнлеген раҫлай. Башкорттар башка халыктар менән тату яшәүгә һәләтле, дөйөм кешелек ҡиммәттәренә ысын күңелдәй бирелгән ҙур йөрәкле һәм асыҡ күңелле халык.
Башкортстан башкорт халкының тарихи ватаны. Ол башкорт милләтен бергә тупласы бердән бер урын. Шуның өчен дәүләт башкортларның социаль рухи мәдәни үсешенә һәр яклап ярдәм итәргә тиештер. Бұл өстенлек уй җирендә 130-дан ашу этнос вәкилен кунаксыл рәвештә кабул иткән халыкка хөрмәт белән караусы һәркемдә дә яклау табыр. Йөҙәр еллар дәвамында безнең ата-бабаларыбыз телләрнең төрлелегенә һәм дини аерымлыкларның булуына уртак йортта тыныч яшәү өчен кәртә түгеллеген күп тапкыр аратлагандар. Бүгенге көндә дөнья бик тиз үзгәрә. Хәзерге этапта иң мөһиме глобализация үсеше шартларында башкортларның мәдәни үзенчәлеген яклау, башкорт телен хаклау. Безнең халыктың һәм ардаклы эшмәкәрләребезнең тарихын бозып күрсәтүгә каршы көрәшү, яшьләрдә рухи әхлакый сифаттар, илһөярлек тәрбияләү һәм яшьләрдә икътисадка базар шартларының үзгәрүенә ялеп итү. Бөтенләй башкортлар курултайы башкара комитеты 2020 елга тиклемге дәүләт милли сәясәте стратегиясын тикшерүдә мәгариф турында федераль һәм республика законнары буенча фикер алышуда әүдем катнашты. Бұл мөһим документларны кабул итүдә тәкъдимнәрнең күбеһе исәпкә алынуы безне куандыра. Курултай башкарма комитетының нинди генә эшлекле карарлар булмаган, әгәр дә улар үзләренең төбәкләрендә оештыру эшләрен эзмәдлекле алып бармаһалар, бер генә изге ниятта тормышка ашмаясак. Курултай рәисләре үзләренең абруйларына, эш тәҗрибәләрен таянып, һәркемдән дә өстәмә түләү, эш хакы алмаенса, халкым, телем, ерем, илем дип бар осталыкларын көсөн яллама эшләйләр. Шундайдан исемле генә Бигматов Ирек Нимат улын, Сарлыбаев Рәйсә Рахмат кылын, Утекаев Азат Назир улын, Нефтекама, Файзуллин Әлфис Гаяз улын Ишимбай, Хусаинова Гөлшат Нәбиуллина кылын 4 еле индерергә мөмкин. Бөтенләй башкортлары курултайының аяк авыл башлангысы республика халкынан дәррәү яклау тапты. Бұл акция федераль телеканалларда һәм бик күп мәгълүмат сараларында уникаль күренеш булып яңгыраны. Республикала бұл башлангысты башкортлардан тыш башка милләт вәкилләре күтәреп алды. Республика хөкүмәте карар кабул итте. Халкыбызда ысын мәгънәсендә арузар хәрәкәте кызыкны уятты. Бұл юнәлештә бер арудаш булган кадактар, карагалпактар, үзбәктәр һәм башкалар белән бәйләнешкә индек. Ошы дәүресендә без арудар йыйыннарын үткәрдек. Ярмәкәй районында Елан, Дуан районында Әйле, Янавылда Уран, Аскында Кадансы һәм Танып, Тәтешледә Кайпан, Пермь краенда Гайна аруы йыйындары оештырылды. Уважаемые делегаты, патриотизм, чувство осознанное, оно связано с нашими корнями, с нашей историей. Нам надо представлять в качестве настоящего образца патриотизма поистине народную инициативу по написанию истории сел и деревень нашей республики. В настоящее время при материальной помощи Курултая изданы десятки книг и брошюр об отдельных населенных пунктах, составленных как профессиональными журналистами, так и авторами, краеведами. Но они нуждаются в моральной и финансовой поддержке со стороны местных властей, общественных организаций, особенно предпринимателей. То, что делают такие люди, есть реальный пример патриотизма. У нашей молодежи должно быть сформулировано объективное представление и знания по истории башкирского народа, роли исторического Башкортостана в Евразии. Опубликовано много научных исторических исследований, семитомник истории башкирского народа, имеются и популярные издания, печатаются статьи в СМИ. Нельзя не упомянуть о уникальном проекте в масштабах России по изданию многотомника истории башкирских родов. Проект является блестящим подтверждением традиции преемственности башкирской исторической и этнологической науки, которые продолжают дело, начатое Заки Валиди, Кузиевым и особенно Асфендяровым. Проект истории башкирских родов продолжает целую линию начатых нашими молодыми учеными, уже издано 12 томов, а всего планируется около 50. В их числе проект Западной Башкирии, созданный Рафилем Асылгужиным, Юлдашем Юсуповым, мощную международную программу по географии башкир, а также популярные телевизионные проекты «Башкирское родословие», «Историческая среда», во главе со своим бессменным ведущим Салаватом Хамидуллиным. Историческим открытием последних лет можно назвать работу известного академика Нияза Абдулхаковича Мажитова по городищу Уфа-2. Слова искренней благодарности хотелось бы выразить главе Республики Башкортостан Рустему Закировичу Хамитову, поддержавшему в 2011 году идею создания Республиканского историко-культурного музея-заповедника Древняя Уфа
для научного изучения памятника археологии мирового значения городища Уфа-2. Халқыбыздың ордақлы Зәки Вәлидиевнің башқұрт халқына васиятында милләтті тіл, дин һәм ерләребезді хақлау яшатасак дип әйтеп қалдырды. Бұл мәсьәләләр бүген дә бик кискен тора. Шуларда күз уңында тотып, бөтен дөнья башкортлары курултайы үзенең һуңгы 2 киңәйтелгән ултырышын тел һәм җир мәсьәләсенә арнап үткәрде. Бұл юнәлештә без иң беренче үзебезнең яшьләребез белән эшләргә бурычлы. Телебезне хакларга, үзебез хуҗа булырга һәм ата-бабалар меңәр еллар ашу тоткан традицион ислам динен тугры булырга, яшьләребезне илһөярлек тәрбияләргә тиешбез. Ә ул башкорт теленнән башлана. Важнейшей проблемой для всех башкир, независимо от места проживания, остается сохранение и развитие башкирского языка. Мы все были свидетелями во время заключительной пресс-конференции после саммита Шоси-Брекес, отвечая на вопросы журналиста, какие нам нужно изучать языки, президент страны Владимир Владимирович Путин однозначно ответил: учите русский язык, учите башкирский. Менә шул залда әйтте ул күзләрде. Менә шул залда. В ходе оптимизации школ районов республики ко всем населенным пунктам подошли одинаковым аршином. Это ошибочный подход. Вот почему. Башкирские деревни и исторически, и традиционно имели небольшое количество населения. Теперь в ходе оптимизации единый аршин закрывает школы в башкирской деревнях, где дети обучались на родном языке и получали прекрасное образование. Учащиеся стали переводить в соседние школы, не обращая внимания на нарушение педагогического принципа обучения детей на родном языке. Мы понимаем, что процесс оптимизации – это рычаг сокращения неэффективных затрат финансовых ресурсов. Но мы не понимаем, почему это должно приводить к развалу сельского хозяйства, с одной стороны, и с другой – ликвидации деревень, которые в России традиционно были родиной национальной культуры и искусства, местом сохранения родного языка. В свое время в Челябинском государственном университете и Аргаяшском педагогическом колледже готовили учителей башкирского языка для своей и Курганской областей, а затем они прекратили существование. В настоящее время чувствуется острая нехватка учителей башкирского языка в этих областях. С этой связи предлагаю Министерству образования совместно с Башкирским государственным университетом начать подготовку учителей башкирского языка на базе Сибайского и Стартамакского филиала БГУ для Челябинской, Курганской, Оренбургской и других областей. Настало время открытия лаборатории по дистанционному обучению башкирского языка. Ат килим килүсе, яки сығымдар талап итүсе, мәдәниет усақтары, тәүсиратта китапханалар, клубтар, музейдар, былай да әд булган авыл ерләреннән мәдәниет усақтарын жабылырга тиеш түгел. Башкортстан Республика Дәүләт Йыелышы Корылтайда башкорт халкының мәдди булмаган мәдәни кумартқы объекты буларак башкорт музыкаль инструменты курайды яклау буенча Башкортстан Республикасы законын кабул итүдә хорайбыз. Бөтен дөнья башкортлары Корылтайга карамагындагы яшьтәр советы һуңгы елларда эшләрен әүдем алып бара башланы. Корылтайга конструктив фикер йөрткән егетләрне һәм кызларны туплайбыз. Без үзебезнең акыллы, төпле фикер йөрткән, милләтенең киләчәге өчен янып йөргән яшьләребезне күреп һөендек. Бүгенге яшьләр арасында алдынгы фикерле, алдан күреп эшләй белгән шәхесләр бар. Безгә уларны фермер булһынмы, укытучымы, галимме, спортчымы яки ябай эшчеме күрә белергә кирәк. Һәр башкорт итәдә үз гаиләһендә тәртип урнаштырһын. Үз гаиләһен бәләкәй генә бер дәүләткә әйләндерһен. Башкорт теле гаиләң исендә дәүләт теле булһын. Башкорт моңы, йолалары, тарихы балаларының канына һеңдерелһен. Ул дәүләттә һин үзең хуҗа, үзең җитәкче, үзең закондар сыгарысы, үзең эш бирүче, үзең тәрбияләүче. Хөдемтәһе шулай булһын. Һинең гаилә дәүләтең агзалары берәү генә зарланмаска, ил җитәкчеләренә, закондарга хылтанмаска, заман һынауларына һәм төрле сәяси картәләргә каршы тора алырлык кешеләр булһындар. Без булганбыз, барбыз, буласакбыз. Шулар һәр башкорт өчен, һәр башкорт гаиләһе өчен девиз булырга тиеш. Шуны гына без тарих, шунда гына без тарих арбаһында үз йөребезне йырлап барасакбыз. Амин, шулай булһын. Рәхмәт.
5 елга бер тапкыр оештырылган был сарага Рәсәйдән һәм төрле илдәрдән 400-гә якын делегат килде. 3-нче һәм 4-нче курултайлар арасында милләт мәнфәгатьләренә нинди эшләр башкарылган, нинди уңышларга өлгәшелгән һәм милләттең үз йөзен, рухиятын хаклап, бүгенге ябай булмаган шартларда артабанда ничек үсешергә, башкорт теленең һуңгы елларда куллану даирәсеннән төшеп кала баруы, яшь буынның әсә телен белмәве, укучылар һаны аз булган авыл мәктәпләренең ябылуы халкыбызны борсуга һала. Бакһаң, 2009 елда башкорт теле хәүф янаган телдәр исемлегенә индерелгән икән. Бүген Рәсәйдә барлыкка килергә тиеш программа. Рәсәй халыктары телдәре дигән. Һәм ул регионнарда түгел, федераль кимәлдә булырга тиеш. Урыс теле һәм башка Рәсәй халыктары телдәре дигән дәүләт программаһы булһа, был инде Башкортстанда гына түгел, Татарстанда гына түгел, Мары илендә генә түгел, шурук Рәсәйнең бөтә төбәкләрендә хивелеп яшәгән безнең халкыбызга, башка урыс булмаган халыктарга ла хакланырга, туган телен шулай ук дәүләт яклауына мөмкинлек бирер ине. Һәм хүдемде йомгаклап, ямагат шуны әйткем килә. Закондар булыр ул, программалар булыр, уларны кабул итәрдәр. Һәм улар булырга тиеш. Шул ук вакытта бик дөрес әйтте Румил Талгатович. Һәр кем үз өендә, ул парламентта, ул правительствола һәм башка. Үз өегездә балаларыгызга бирә алмаһагыз, ейәндәрегезгә бүген башкорт телен тапшырһагыз, халкыбызның киләсәге булыр. Рәхмәт. Башкорт телендә һөйләшү һәм үзебезнең балаларыбызны, ейәндәребезне башкорт телендә тәрбияләү һәрберебезнең үзебездә генә кабала инде. Уның өчен кем килеп безгә эшләр? Әйдә кайдыйкны бүген балаларыбызга матур дип, гомумән бүген бу тирәлә башкортчалыкны һөйләшәләр дигән плакат торган һәр җирдә. Әгәр дә бит үз илебездә, үзебезнең мәсьәләне хәл итә алмагыз, бит кем булып калабыз? Шуңа ла мин бу мәсьәләләрне безнең халык ыңгай күтәрер дип аңлайым, делегатлар һәм ыңгай хәл ителер дип ышанам. Чөнки менә бер генә мәсьәләне алганда, элек безнең институтта без республика бюджетынан үзебезнең кадрларны әзерләй торгайнык. Хәзер ул мәсьәлә юкка чыкты. Без бюджет исәбенә үзебезнең кадрларны әзерләй алмайбыз. Шул мәсьәләне күтәрмәк булабыз инде. Шуңа экология өлкәһендә, сәнәгать өлкәһендә мәсьәләләр бик күп. Курултайның пленар өлешендә күтәрелгән мәсьәләләр секциялар ултырыштарында ентекле тикшерелде. Уларны хәл итү һорауҙары резолюцияга индерелде. Мәсәлән, делегаттар республика етәкселегенә аз комплектлы авыл мәктәптәрен артабан яптырмаска дигән теләген белдерде. Яртыһынан күбрәге авылда төпләнгән башкорттың көн итмеше ер, һыу, урман менән бәйле. Шуға күрә лә эшкуарлык һәм ер, туризм темаларына арналган ултырыштарда кызу әңгәмәләр корылды. Ер пайдарын 20 елдан ашты Борис Николаевич Ельцин президент сагында указ сыгарып, авыл халкына ер пайдары таратылу буенча эш башланган. Менә шул эш һаман да бетмәгән. Менә бүген пленар өлештә әйттеләр бит инде. 60 мең кеше Башкортстанда үзләренең ер пайынан баш тарткан. Ул бит зур фаҗига. Ул ер бездән хәзер китә дигән уй. Безнең ата-бабалар меңәрләгән ел ошо yerде тотып килгәндәр. Үзләренең гомерен, канын ялламый, ушкандар. Күп мәртәбә. Безгә калдыргандар, ә без шул yerде шулай уйламайса, нитәбез, рус әйтмәкчә транжир итәбез. Шуға ошо мәсьәләне нөктә куюга вакыт җитте, күптән җитте. Мин уйлыйм, менә курултайда ошо бүгенге ер мәсьәлә бик катгый рәвештә күтәрелде. Күп һөйләүчеләр шуның турында әйттеләр. Мин уйлыйм, резолюцияга индергәрәк шул мәсьәләне һәм эште ыңгай алып китергә кирәк. Уникаль табигаты һәм халкының мәдәнияте буенча Башкортстан туризм үстерү өчен бик уңайлы төбәк. Был юнәлеш халыкка ла, республика казнасына ла өстәмә табыш килтерерлек отышлы тармак. Күптәре бүген этнотуризм, аттарда һава йөрү маршруттары, елгалардан кәмә менән агу кебек хезмәттәр күрһәтә.
Һуңгы йылдарда туризм үҫтерү өсөн грант алыусылар барлыкка килгән. Халык тәүге вакытта бездән һорай торгайны туризм бирәнне киләсәге дип әйтәһәгез, нинди файда бар һуң ул дигәндән. Ысынлап та тәүдә файда һизелмәйне. Моны һуңгы йылдары районның бюджетына ингән файдала, шул ук вакытта халык араһында ла, кешеләрнең араһында ла яйлап кына ошо туризм өлкәһеннән акса эшләргә өйрәнүе нык куанычлы күренеш дип әйтергә кирәк. Кемдер нимәләрдер бешереп хата, ниндидер бәләкәй генә тукталкылар булдыралар. Елга буйдаран, елганан йөзерү, русча әйткәндә сплав дип әйтәбез бит инде, яраклаша, халык яйлап кына үзенең өендә yetiştергән шул ук балын булһынмы, әйтәйек, шундай бүтән төрле яраклаштырган сувенирдар һәм башкаларын яйлап кына хатырга өйрәнәләр һәм ысынлап та иң беренчерәктән мин бюджет түгел, даже халыктың әгәр дә үзе yetiştергән продукцияһын шул туристларга хатып, үз гаиләһен тәрбиялай ала икән, үз гаиләһенең матди хәлен яхшырта ала икән, бу барыбер киләсәктә гомумән районның үсешенә зур йогынты яһар дип уйлыйм. Башкорт гаиләһенә арналган секцияла гаиләнең физик һаулыгы һәм әхлаки йөзе, демография, бала кадере, ата-аса абруе кеүек ябай да, әмма үтә лә мөһим төшенсәләр тураһында һүз барды. Ирҙәрҙе нисек тә һаҡлай алалар, но беҙ ағинәләр менән дә, женсоветтар менән дә беҙ бер ниндәй ҙә ни булдыра алмайбыҙ. Чөнки демографияны кем? Мин бер мәртәбә әйткәнем бар, без мужчин, что ли, бывает демография. Ҡоролтайҙың әйендә менә шул башҡорт ирҙәренең һаулығы тураһында бер пункт булырға тейеш. Башҡорт матбуғаты һәм киң мәғлүмәт сараларының бер буатҡа яҡын тарихы бар. Замана технологиялары шарттарында матбуғат сараларының мөмкинлектәре, даирәһе арта, йөкмәткеһе тәрәнәйә. Икенсенән, мәғлүмәт саралары ул милләтте, йәмғиәттә танытыу мөмкинселеге лә. Башҡорттар тураһындағы мәғлүмәттәрҙе башҡорт телен интернет селтәрҙәренә индереү буйынса әүҙем эшләгән башҡорт Википедия администраторы Рөстәм Ғатауллин делегаттарҙы үҙенсәлекле ҡотланы. Милләттәштәр башҡорттар, әйтер һүҙем шул булыр. Урал батыр васыятын мәңге истә тотоғыҙ. Балалар белеп үҫһен, уларға гел талҡығыҙ. Бабабыҙ әрсегән ерҙә кешегә байман табайыҡ. Юл башында баш булып, кешегә ил ҡорайыҡ. Тиңдәр менән тиң булып, татыулыҡта торайыҡ. Яҡшылыҡ булһын атыбыҙ, кеше булһын затыбыҙ. Яманға юл ҡуймайыҡ, яҡшынан баш тартмайыҡ. Илдә барса халыҡтар, һеҙгә лә әйтер һүҙем бар. Ихтирам ит үҙеңде, ихтирам ит күршеңде. Дуҫлыҡта һәм муллыҡта татыу тормош көтәйек. Уралдағы илебеҙҙе ожмах тиңе итәйек. Рәхмәт. Сайтҡа керһәң, менә беҙҙең эш буйынса менә әсәйҙәр көне итә. Беҙ башҡортса матур итеп һөйләшә белмәгән өсөн уҡымағас башҡорт телендә, беҙ үткәндә радио булманы, газет булманы, матур башҡорт телендә һөйләшә белмәйбеҙ. И менә вступительное слово берәй мероприятиеға эҙләһәң башҡорт телендә сайтҡа юҡ. Бөтә татар телендә сыға. Любой сайт башҡорт телендә керһәң, асылмай. Бер Википедия ғына инде. Бүтән сайттар юҡ. Бикте йырҙарында табыуы ауыр, һүҙҙәрендә табыуы ауыр. Милләттәштәребеҙҙең 40%-тан артығырағы Башҡортостандан ситтә йәшәй. Силәбе, Ырымбур, Свердловск, Ҡурған, Һамар, Һарытау өлкәләрендә, Пермь крайында улар төп халыҡ хоҡуғы менән, йәғни үҙҙәренең тарихи ватанында йәшәй. Шулай уҡ башҡорттарҙың байтағы Үзбәкстан, Ҡаҙағстан һәм башҡа республикаларға таралған. Есть такая программа «Башкиры России». Принята для поддержки башкир, которые проживают в субъектах РФ. Эта программа работает до 2017 года. Нельзя ли пересмотреть эту программу или дополнить ее? Мы ведь тоже башкиры, и мы не для себя проводим эти мероприятия, а во благо башкирского народа. Наше предложение, может быть, следует создать общественную организацию Ватандаштар, который будет помогать желающим вернуться на историческую родину, консультировать, помогать в оформлении документов для получения гражданства РФ, трудоустройства и так далее. Мы бы могли с данной организацией проводить совместные мероприятия, но будет ли поддержка этой организации со стороны республики?
Корылтай эшлекле шарттарда үтте. Эшкуарлык, туризмды үстерү, гаилә, яшьләр мәсьәләләре буенча фикер алышулар фәһемле булды һәм улар буш һөйләшүләрдә генә калмак дигән өмет уята. Хәл ителәһә проблемалар Корылтайның резолюциясына индерелде. Редакция комиссиясы резолюцияларды тулыландырып, 1 декабрьгә бастырасак. Шулай ук 60 агзанан торган башкарма комитет хайланды. Уның рәисе бурысы Әмир Ишемгуловка йөкмәтелде. Иң беренче планда тора ныгышмалы эш апарырга милләт Башкортстанда милләт ала дуслыкны ныгыту өлкәһендә. Икенче һорау булырга тиеш яшьләр арасында ныгышмалы эш апару. Өченче һорауларның иң төплеһе булырга тиеш башкорт халкының тарихын, телен һаклап калу буенча яңа программалар, яңа эшләр бу юнәлештә апаруга. Һәм безнең халыкларыбызда бүгенге көндә йоклап ятырга тиеш түгелләр. Алар уяу булырга тиешләр. Төрле предприниматель эшләрдә катнашып, яңа уңышларга эшеп, үзләренең конкурсларын, милләтебезнең конкурсларын, республиканың конкурсларын яңа үрзәргә күтәрергә тиешләр. Асыл кеше алтын тип үлмәс, халкым тип үлер. 4нче бөтә дөнья башкортлары Корылтайына милләттең асыл улдары һәм кызлары йыелды. Бердәмлек һәм татулыкта эшләргә, иҗат итәргә, бәрәкәтле һәм иманлы тормыш корырга һүз куешып таралыштылар.